الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد بugün 22-ші зур гынахны алып китербез. 23-ші зур гынахны алып китербез. Бу гынах безнең ашау, ризык белән бәйле. Мусульман кешесенә үләксә, дуңгыз ите һәм инде бугаз канын эчәргә ярамый. Һәм инде шушы гынах, шушы ризыкларны инде безнең ризыкта куллану ул зур гынахлардан булып тора. Әгәр дә инде мусульман кешесе шушы дуңгыз итен ашаса, яки үләксә итен ашаса, яки бугаз канын, хайван суйганда бугазыннан бик күп кан чыга бит, шушы канны бугаз каны диләр инде. Шуны эчү шулай ук катгый тыела һәм бу зур гынахлардан санала. Монда инде бу гомумән иткә генә түгел, шушы дуңгыз итеннән яки шушы үләксәдән, шушы бугаз каныннан ясалган ризыкларда шулай харам була, зур гынахлардан керә. Мәсәлән, колбасалар бар шулай бит, хәзер инде дуңгыз итеннән ясалган, яки ишетәбез шушы төрле ит фабрикаларында эшләгән эшчеләрдән анда инде шушы үләксәне дә китереп салалар дип, шуннан инде колбасалар да ясыйлар дип, бу шулай моңа керә инде. Әгәр дә беләбез икән, ул хәләл иттән ясалмаган колбасалар була икән, шушы үләксәдән, ягъни дуңгыз итеннән инде бу ризык безгә харам булып тора, һәм инде әгәр дә шуны белә торып инде ашыйбыз икән, бу вакытта без зур гынах кылган булабыз инде. Чөнки бу Аллаһ Тәгалә ачыктан ачык инде менә бу дуңгыз итен инде шушы бугаз канын, үләксәне Куръанда ачык аятлар белән безгә харам кылды. Һәм ул бик бузык, шундый шакшы ризыкларның берсе дип әйтте. Шулай ук ашарга ярамагач инде шушы дуңгызны асрау, дуңгыз фермаларында эшләү шулай катгый тыелган. Кайбер мәсәлән үзләрен мусульманга санаган татарлар да шушы дуңгызны асрыйлар, үстерәләр, яки дуңгыз фермаларында эшлиләр, әмма ләкин бу шулай катгый тыелган харам гамәлләрдән булып тора. Мондый эштә инде катнашырга ярамый, чөнки Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Ва ла таауну алал исми вал удван", ди, бер-берегезгә гынахлы һәм душманлы эшләрдә ди булышмагыз ди, ярдәмләшмәгез ди. Әгәр дә кеше инде шушы дуңгыз асрый икән, яңгы дуңгыз асрый торган фермаларда эшли икән инде, шушы гынахны таратуга ул үз өлешен керткән була, ярдәм иткән була. Шуңа күрә катгый тыела мондый җирләрдә эшләргә инде. Һәм Аллаһ Тәгалә Ан'ам сүрәсенең 145-нче аятында әйтә: "Кул ла аҗиду фима ухия иlayya мухарраман على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رزق". Әйтте синаларга да, ягъни Пәйгамбер саллаллаһу Аллаһ Тәгалә Куръанда инде әйтергә мөрәҗәгать итә. Миңа иңдерелгән вахидәде, ягъни Куръанда инде үләксә бугазланган канда ди, һәм шулай дуңгыз ите ди, шакшыларның ди үзедер ди. Yani менә монда ачыктан ачык безне Аллаһ Тәгалә инде кисәтә, менә шушы Куръанда ди әйтте, шушы инде нәрсә үләксә, бугазланган инде кан һәм инде дуңгыз ите инде иң шакшы ризыкларның, иң шакшыларның үзедер дип әйтергә куша инде. Менә бу харам гына дими, шакшы ризыклардан санала. Менә шушы үләксә ите инде, шушы дуңгыз ите һәм инде шушы кан. Күрәм, бу өч төрле иң начар ризыкларның берсе инде. Чөнки гыйлемсезлек аркасында, наданлык аркасында, шушы динебезне белмәү аркасында инде татарларда да таралган менә бу инде дуңгыз итләре ашау. Аларны инде кисәтәсең икән, бу дуңгыз салысы диләр инде, бик яратып ашыйлар, шулаймы дуңгыз маеннан ясалган инде. Ничек инде аны ташлыйсың бит инде. Аллаһ Тәгалә бар иткән хайван, бөтен хайваннар кебек инде, шуңа күрә монда инде син әкият сөйләмә әле. Бик тәмле, бик рәхәтләнеп ашыйбыз диләр, дуңгыз колбасасы да бик тәмле, иң яхшы шашлык дуңгыз итеннән диләр инде. Аллаһ Тәгалә бар иткәч, аны ашарга ярый. Ярамаса ул аны бар итмәсә дип, үзенең инде шушы
уй фаразларына таянып, ул аны ашый инде. Әйе, Аллаһы Тәгалә төрле хайваннарны барлыкка китерде, әмма ләкин шулай ук безне сынар өчен. Һәм әйтте, хайваннарны бар иттем диде, әмма ләкин ачыктан ачык шушы Кур'ан аятләрендә әйтте, әмма ләкин сезгә шушы итләрдән үләксәне һәм дуңгызны да сезгә харам кылдым диде. Имтихан өчен, безне сынар өчен, безнең иманыбызны сынар өчен. Күрә менә безгә мөселманнарга катгый тыелган шушы дуңгыз итеннән ясаган колбасалар да, салалардан да, бүтән төрле ризыкларда әгәр дә беләбез икән, үләксә дуңгыз ите бар, яки шушы буаз каныннан инде ясалган матдәләрдән ризыклар була икән, катгый тыела. Һәм кем моны ашый тукланы, бу зур гөнаһлардан кылган була инде. Ә кем инде галимнәр әйтте, шушы Аллаһы Тәгалә ачык тыйган шушы ризыкларны инде хәләлгә чыгарса диде. Кайбер кешеләр әйтә, менә нишап харам булсын, хәләл ул ди. Әйттек бит инде, бүтән хайваннарны барлыкка китергән шикелле, дуңгызны барлыкка китергән, шуңа күрә хәләл ул ди. Мондый кеше ди, гомумән күферлеккә төшә диде галимнәр. Чөнки Аллаһ Тәгалә харам дип әйткәнне син хәләл дип әйтәсең икән, син инде ислам кануннарын үзгәрткән буласың. Син Аллаһны да узып инде, Аллаһтан үстен чыгып, Аллаһ харам иткән ризыкны хәләлгә чыгаргач, син күферлеккә төшәсең диләр. Бу безнең Ханафи мазхабында да, бүтән мазхабларда да бердән фикердә галимнәр. Кемдә кем инде шушы дуңгыз, шушы үләксәне инде ул хәләл, нәрсәсе бар аның дип инде хәләллеккә чыгарды икән, Алла сакласын, бу Аллаһны узып, аның хөкемнәрен үзгәртүче була. Һәм шулай Аллаһ Тәгалә Мәйдә сүрәсендә әйтә, тагын да дәлилли, тагын да көчәйтә, сезгә ди үләксә, бугаз каны, дуңгыз ите, Аллаһтан башканы исеме белән зикр ителеп бугазланган хайван ите ди, буылып, яки берәр нәрсәгә бәрелеп, яки бер урыннан егылып төшеп, яки сүзешеп үлгән ерткыч җанвар ди, бүтән хайваннарны ашый торган ерткыч хайваннар ди, барысы да шуларның ди сезгә харам кылынды ди. Монда инде безгә кирәкле дәлил инде, ул үләксә ите, бугаз каны, дуңгыз ите, нәрсә диде? Харам кылынды диде. Бу тагын да инде ныгытучы дәлил булып тора. Теге Аллаһны зикр итмичә суелган хайваннар, ул шулай ук инде безгә харам булып тора. Ансы инде икенче дәресләрдә карап китербез. Бүгенге дәресебездә шушы үләксә белән бугаз каны турында, дуңгыз ите турында гына сөйләшәбез. Менә бу инде икенче Мәйдә сүрәсенең ачык дәлиле булып тора. Һәм шулай ук Муснад имам Ахмад риваятендә килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت النار أولى به دي. Харам юл белән үскән ди тән ди, харам юл белән үскән тән, ягъни харам ризык белән тукланган тән ди, ул ди иҗмахка кермәс ди. Ул ди тамукка лаеклырак ди, ягъни җәһәннәмгә лаеклырак ди. Әгәр дә без тәнебезне инде шушы харам ризыклар белән инде тукландырабыз икән, дуңгыз ите булсынмы, үләксә ите булсынмы, анда Аллаһны зикр итмичә суелган хайван булсынмы, һәм башка харам ризыклар белән инде хәмер ишеп туендырабыз икән, бу кеше дә инде иҗмахка кермәс ди, ул ди тамукка лаеклырак диде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям. Шуңа күрә ашаган ризыкларыбызга инде без бигрәк тә игътибарлы булырга тиешбез. Һәм шулай Пәйгамбәр үзе әйтте, харам ризык белән тукланган кешенең дә Аллаһы Тәгалә ди дуасына җавап бирми ди. Әгәр дә без Аллаһтан ялварабыз, сорыйбыз, дуа кылабыз икән, дуабызга җавап килми икән, моның сәбәбе үзебездә, без инде харам ризык ашаган булырга мөмкинбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дуаларыбызга җавап бирсен өчен безгә хәлал ризык белән генә тукланырга кирәк. Әйткәнебезчә, кеше ачыктан ачык инде дуңгыз ите дә, үләксә дә аша алмаска мөмкин. Әмма дә ләкин хәзерге көндә күп кенә ризыкларга шушы дуңгыз ите кушыла, шушы үләксә ите кушыла. Бик күп менә бу бигрәк тә ит продукциясына инде карасак, аның теге һәрбер продукцияда бит составы бар. Шушы составын укып карасак, анда инде я шпик дип языла, я свинина дип языла инде, яки свиной жир дип языла инде. Һәм шуңа күрә игътибарлы булырга кирәк, менә шушындай составлы була икән, ул вакытта инде мөселманнарга мондый ризыкны ашарга ярамый. Әгәр дә белә торып күреп шуны ашыйбыз икән инде, бу зур гынах кылган булабыз. Гади генә гынах түгел, ә зур гынах. Һәм гомумән мөселман кешесенә инде хәләл
ит, хәләл колбасалар, хәләл продукцияны ашарга тиешбез инде, хәләл дип язылган. Һәм хәләл дип язылуына җитми, әле без барыбер белешергә тиешбез. Шушы анда завод ул чынлап та шушы ислам кануннарын тиешлечә үтими икән, яки болай гына шушы сатып алган микән дип инде без барысында инде сорашырга, белешергә тиешбез. Чөнки инде җиңел караган фабрикаларда анда эшләүчеләр нәрсә диләр? Анда безгә ди үләксәләр дә китереп аталар ди. Шушы авырту хайваннарны илтеп аталар ди. Ягъни акча эшләр өчен, акчаны күбрәк эшләр өчен инде төрле үләксәләр дә кулланалар. Шуңа күрә алган продукциябызга җитдирәк карарга кирәк, сорашырга кирәк. Ышанычлы фирма бу, ышанычлы ясаучыма бу, без сорашырга, белешергә тиешбез инде. Һәм хәзерге көндә дә инде бу дуңгыз итенең инде зыянын, моның инде кайбер медицина галимнәре дә үзләренең тикшерү нәтиҗәсендә шундый нәтиҗәгә килделәр инде. Дуңгыз ите ди кеше сәламәтлегенә ди бик каты ди зарар китерә ди, төрле йогышлы авырулар бар ди. Һәм инде бу ит иң түбән сыйфатлы итләрдән булып санала ди. Кайбер лабораториялар шушы итләрне, дуңгыз итен инде тикшергәннәр һәм шушындый нәтиҗәгә килгәннәр. Хәтта инде табиблар, врачлар диек инде, медицина хезмәткәрләре дә инде шуны тикшереп, шундый нәтиҗә ясаганнар. Кешенең сәламәтлегенә инде дуңгыз ите бик каты зыян сала икән инде. Шуңа күрә менә бу тагын да инде дәлилле, ассызыклы шушы итнең инде зарары турында. Әйе, мусульман кешесенә инде Аллаһ Тәгаләнең аяты, хәдисе дә җитә. Әмма ләкин инде әзрәк иманда заифрәк кеше булса инде без әйтергә тиешбез. Менә бит инде аны табиблар да шушы үзләренең өйрәнү нәтиҗәсендә шундый нәтиҗәгә килгәннәр, сәламәтлеккә зыяны барлыгы турында инде. Без моны да инде аларга аңлатып әйтеп китәргә тиешбез. Һәм әйткәнебезчә инде мусульман кешесе бигрәк тә гаиләсенә нинди ризык алып кайта, игътибарлы булырга тиеш. Чөнки әйткәнебезчә, әгәр дә шушы балалары үзе, якыннары инде харам юл белән инде табылган кәсептән харам ризык туклана икән, Пәйгамбәрбез очмакка керми диде. Һәм ахыргы урыны инде җәһәннәм була диде. Шуңа күрә без бик каты игътибарлы булырга тиешбез. Икенчесе төп нәтиҗәсе, әгәр дә без гаиләбезне инде шушы харам ризык белән тукландырабыз икән, бу вакытта дугаларыбызга җавап булмаячак Аллаһ Тәгаләдән. Бу үзебезгә дә зыян китерә, якыннарыбызга, гаиләдәге балаларыбызга, хатыннарыбызга да зыян салачак. Чөнки мусульманның төп коралы ул дуа, дуаларыбызга инде җавап килмәсә, безгә инде бу дөньяда яшәргә авыр булачак. Чөнки һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләнән сорыйбыз, ялварабыз, һәм әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте күп вакытта дуаларыбызга инде Аллаһ Тәгалә җавап биреп тора, безгә ярдәм итеп тора. Һәм инде мусульман кеше шуңа күрә бу Аллаһка тәвәккәл кылып инде үзеннән генә сорарга тиеш. Һәм инде җавап килмәсә, үзен инде карарга тиеш, кайсы җирендә кимчелеге киткән, яки харам ризык кергән инде, яки инде төрле гөнаһлар кылу аркасында җавап килмәскә мөмкин. Шуңа күрә инде иң беренче үземә, аннары сезгә шушы аятларга игътибарлы булырга кирәк. Үзебезнең инде ризыкларыбызда шушындай харам ризыклар керүдән инде сакланырга кирәк инде, һәм гаиләбезне дә сакласак иде. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә инде безгә һәр вакытта да хәләл ризыклар белән генә тукланырга насыйп итсен иде инде. Шушы үләксә итеннән, дуңгыз итләреннән үзе ерак кылсын иде. Мондай харам ризык инде безгә керә күрмәсен иде, саклый күрсен инде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең инде кушканнарын үтәп, үз вакытында 5 вакыт намазларыбызны укып, хәләл ризыклар белән тукланып, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп эйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.